Хәзер укучылар практик өлешкә күчәбез. Беренче бирем. Таблицадагы буш урыннарны тутырыгыз. Сезгә бирелгән терминнар, аңлатмаларны язарга. Беренче термин – Мисыр идарәчесе. Икенче – кырларга су сибү җайланмасы. Өченче – салым җыючы, исәпләп язып баручы. Ә хәзер җавапларны тикшереп алыйк. Аңлатма: Фиргаун, Мисыр идарәчесе. Шадов, кырларга су сибү җайланмасы. Язмачы, салым җыючы, исәпләп язып баручы. Икенче бирем. Текстны укыгыз, хаталарны табып астына сызыгыз һәм төзәтегез. Күпчелек мисырлыларны бай түрәләр тәшкил иткән. Барлык халыкны асрау өчен алар салым түләгәннәр. Кырларда игенчеләр, һөнәрчеләр һәм язмачылар эшләгән. Яхшы өйрәтелгән зур гаскәр гади халыкның ныклы таянышы булган. Җавапны тикшерик. Күпчелек мисырлыларны гади халык тәшкил иткән. Фиргауннарны, түрәләрне, язмачыларны, сугышчыларны туйдырып тору өчен алар салым түләгәннәр. Кырларда игенчеләр эшләгән. Яхшы өйрәтелгән зур гаскәр Фиргаунның ныклы таянышы булган. Өченче бирем. Игенче исеменнән аның көне ничек үткәрелүе турында хикәя төзегез. Бүгенге дәресебез тәмам. Киләсе дәрескә кадәр сау булыгыз.